Hayırlı kech dostlar, Яшьлек тавышы тапшырында сезне кайнар сәламлыйм мин Мөнир Рахмаев. Узып барган атна Россиядә яхшы эшләр атнасы дип игълан ителгән иде. Безнең резидентларыбыз өчен нәрсә ул яхшылык? Алар нинди яхшы гамәлләр эшләгәне бар? Бу сорауларга җаваплар бүгенге тапшыруда. Киттек. Siz atna boyu тавышлар бирдегез һәм хәзер без тавыш бирү нәтиҗәләрен ачыклый башлыйбыз. Беренче булып biz 10нчы урын иясе белән танышырбыз. Һәм билгеле, әлеге урын иясе безнең хит парадтан төшеп калырга тиеш. Игътибар экраннарга. Минем күңелле нишләде дөнья матурырак, нурлырак гашык булдым ахры. Мин дустым балачагым калды бик ерак. Төшләремә керә шу егет, хыял канатымда тибрәтә. Бу татлы хис мине изертә, көтәм аны, көтәм кичиртә. Bir klip китү белән икенче клип килә. Яшьлек тавышы тапшырында премьера. Күңелем туңган шақларда жылытасың назы биреп, бәгыремне сагыш тилсә, эртәсең гелгенә сөеп, язмышы язган бураннарны адашмыйча үтсәк идек, гомерләрнең азагына икәү бергә җитсәк идек, язмышы язган бураннарны адашмыйча үтсәк идек, гомерләрнең азагына икәү бергә җитсәк идек. Күзләреңнән нур сибелә, күктәге йолдыз кебек, елмаюың илһам бирә, күңлем китсә бераз кителеп, язмышы язган бураннарны адашмыйча үтсәк идек, гомерләрнең азагына икәү бергә җитсәк идек. Илһамчысы тик син генә, җанда туган җырларның бары син генә уяттың. Ширтеп күңелемә кылларына, язмышы язган бураннарны адашмыйча үтсәк идек, гомерләрнең азагына икәү бергә җитсәк идек, язмышы язган бураннарны адашмыйча үтсәк идек, гомерләрнең азагына икәү бергә җитсәк идек, икәү бергә җитсәк идек, икәү бергә җитсәк идек. Алсу Валиуллинаның фикере буенча мохтаҗ кешеләргә ярдәм итү, яхшылык эшләү дип санала. Аның күптәнге хыялы волонтер булып чирле балаларга ярдәм итү. Алсуның җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 030 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Раз, два, три. Валиев! Ох, уже к среднему отряду, Как субатар?
Алсугөл түгел әйтә алмый, әмма танышлары аның турында яхшы кеше диләр. Ул мактанырга яратмый. Шуңа күрә ниндидер аерым бер вакыйга турында сөйләп китмәде. Сез Алсугөлнең туган көн дигән җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 032 коды белән SMS хәбәрләр җибәрегез. Бүген синең туган көнең, елга бер килә торган, изге теләкләрне тыңлап, елмая килә торган. Күңел күгән якты булсын, балыклар капламасын, синең бәхетеңне күреп, киләгән шатланасың. Күңел күгән якты булсын, балыклар капламасын, синең бәхетеңне күреп, киләгән шатланасың. Син дә миңа бер терәксең, мин дә сиңа бер терәк. Икебез бергә булганда, сөенеп тибә йөрәк. Күңел күгән якты булсын, балыклар капламасын, синең бәхетеңне күреп, киләгән шатланасың. Күңел күгән якты булсын, балыклар капламасын, синең бәхетеңне күреп, киләгән Туган көнең белән котлап, җырлыйм үзеңә генә. Көнгә баккан чәчәк кебек, карыйм күзеңә генә. Күңел күгән якты булсын, балыклар капламасын, синең бәхетеңне күреп, киләгән шатланасың. Күңел күгән якты булсын, балыклар капламасын, синең бәхетеңне күреп, киләгән шатланасың. Синең бәхетеңне күреп, киләгән шатланасың. Ә хәзер Тылсым триосы турында. Белүгезчә, әлеге трио 3 гүзәл кыздан тора. Алсу мәсәлән, һәрчак әти-әниләренә булышырга тырыша. Аларга бүләкләр ясарга ярата. Эльвира төгәл ниндидер яхшы эшен билгеләп үтә алмый. Ә Олесяны ачуландырырга ярамый. Ул яхшы кеше, ләкин ачулансамы, бетте баш якын килмә. Кызларның ага сулар дип исемленгән җыры сезнең экраннарда. Исемнәрең таң йылдызы, әле тудыңмы таңда? Арабызда сөю күпере,
Yıldız düşkəndір tamda Orada şol qırğazına Minəm xəlimdə onlar Ağa sular, sularda bir yıldız İkimiz ike yardar Her yarda birer yıldız Ağa sular, sularda bir yıldız İkimiz ike yardar Her yarda birer yıldız Liliya Yarulina үшін яхшылык ул бер-береңә карата ихтирамлы булу. Ул үзен яхшы кеше дип саный. Мөмкинчелеге булганда ярдәм сораган кешеләргә булышырга тырыша. Мәхәббәт тиңсез байлык җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 034 кодын язып SMS-лар җибәрегез. Sarayında altın mercan Satılgan naz dünyası Padişahım
Динар өчен яхшы кеше ул шәфкатьле кеше. Үзе турында яхшымы, юкмы икәнен әйтә алмый. Бу сорауга җавапны дуслардан сорарга кирәк дигән фикер йөртә ул. Руслан үзендә бик күп кимчелекләр күрә, ләкин әйләнә тирәдәге кешеләр аңа бик яхшы кеше диләр. Әлеге дуэтның мәктәбен дигән җыр өчен тавышлар җибәрергә онытмагыз. Марсель Мисавиров үзен яхшы кеше дип уйлый. Чөнки кем генә аңа ярдәм сорап килсә дә, ул ярдәм итәргә тырыша. Шулай бер төнне кайтып барганда, аварияның шаһиты була. Калганнар кебек әлеге урыннан китмичә, балалы хатынга ярдәм итә.
Әфәрин Марсель. Sengdemi yazgı tülpan tutup Kelgen idim təqdim yasarğam Min bəxtli bar senin bilen Bu turmuşqa ayak basqanğam Tülpanlar ol biznin sevgili Yassılışı haman isimdem Tülpanlarga kömemelisini Qağın bir qatuğan keningge Tülpanlar ol biznin sevgili Yassılışı haman isimde Tülpanlarga kömemelisini Qağın bir qatuğan keningge Benim canım zengir kökte bizge Ortak yazmış yazıp koyganlar Toy günü biz bilen kutlap sina Bule gitem kızıl tülpanlar Tülpanlar ol süyübüz gülü Düşlerimde tügül önümden Tülpanlarga kömemelisine Tağın bir qatuğan keningde Yüzlerine qarım nurlar oynay Yüzlerine qarım şibersin Yıllar öte məxəbətim sönümü Sin hamanda miğa kireksin Tülpanlar ol biznin sevgili Yassılışı haman isimden Tülpanlarga kömemelisini Tağın bir qatuğan keningden Tülpanlar ol sevgimiz gülü Düşlerinde tügül önümden Tülpanlarga kömemelisini Tağın bir qatuğan keningden Tülpanlarga kömemelisini Tağın bir qatuğan keningden Tağın bir qatuğan keningden Kilesi rezidentimiz Azamat üçün yaxşılıq kişilərə qarata ihtiramlı buluda, həm xərşaq, yaxşı keyfdə bulu. Onun fikri boyunca yaxşılıq gil əylənib qayta. Şuna ol barğızına da yaxşı işlər qılırğa indi. Yaxşılıq işləgiz Azamatqa tavuşlarınızı jibərirgən unutmağız. 1320 numara tavuş 035 kodu. 5-ci orun iyəsin ekranlarda qarşı aladız. Bәхетле бул, мәхәббәт аланында Берлеккә шашкандырма, бәхетең кулларыңда Яшә бәгърем гомрең буя, яратып яратылып Мәхәббәтнең кочагында, сөелеп сөендереп Birişmi kaygı munga Bәхетле бул
çeşmede mehabetin Müldirep dolup dursun Bәхетле bul Mehabet alanında Yaşlığının yeşil tava Şov şeşekli şağında Bәхетле bul Bir işmi kaygı munga Bәхетле bul Mehabet alanında Bәхетле bul Yürügen yollarında Göz aldımından Gitmiş o senin yüzün Bәхетле bul Bir işmi kaygı munga Bәхетле bul Mehabet alanında Bәхетле bul Yürügen yollarında Göz aldımından Gitmiş o senin yüzün Gitmiş o senin yüzün Фәрүзә Сәфәргалиева үзен яхшы кеше дип саный. Ул балалар бакчасында музыка җитәкчесе булып эшли. Яхшы кеше генә балалар белән эшли ала. Аларда рухи байлык үстерә ала. Фәрүзәнең коды 036. Шушы кодны 1320 номерына тавыш дип башлап, язып җибәреп тавыш биреп була. Ул бүген 2нче урында. Котлыйбыз. Kodların okuyımada Yalandan mыңланам Бірге çağ бар idi Şul halda oylanam Şaşırkın yarak Sen şunu bileli Şul kadar sağındım Düşüme gireli Şaşırkın yarak Sen şunu bileli Şul kadar sağındım Düşüme gireli Arada yol uzun Görüşü mümkün mü Kubaylar boyuna Zarıgıp gideyim mi Şaşırkın yarak Sen şunu bileli Şu kadar sağındım Düşüme gireli Şaşırkın yarak Sen şunu bileli Şu kadar sağındım Düşüme gireli Adırsak da bağırım Kışkık buranda Sürüneyim
Очрашыркын йырақ, син шуны біләлі. Шулкадәр сағындым, төшемә керәлі. Шулкадәр сағындым, төшемә керәлі. Төшемә керәлі. Рамилә өчен яхшылык ул кешеләргә ярдәм итүдә. Мәсәлән, ул әнисе белән үз заманында ике инвалидка бер-берсен табырга ярдәм иткәннәр. Хәзер алар туганнар кебек гел очрашып, аралашып торалар. Рамиләнең җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 026 коды белән SMS хәбәрләр юллагыз. Ул бүген беренче урында. Алкышлар! Шуның белән безнең тапшырыбыз тамам. Яшьлек тавышы тапшыруның киләсе чыгылышына кадәр яраткан президентыгыз өчен тавыш бирә аласыз. Актив булыгыз. Сезнең ярдәмегез аларга бик кирәк.
SMS xəbərlərdən başqa siz Vkontakte saytında yoki bizning saytda tovuş bera olasiz. Şu minutda men sizning bilan sog' bo'lasham. Yaxshi ishlar ishlagiz ham baxtli bo'ling'iz. Olib baruşlarının qiziqli obrazi үшін superkostyum.ru kibitine rəhmətimizni bildirəbiz. Superkostyum.ru'da karnaval kostyumlarının, aksesuarlarının keng assortimenti. Bilishmələr üçün telefon 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.